Көкке тибеп карашымны, уйлыйм үткәннәрне. Сагыш урап ала кебек күңел төрләремне. Алга таба ага тормыш, туктамый бер азыга, бер азыга. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара булып тоелалар. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара булып тоелалар. Безгә язган язмышларны белеп булмый алда. Күпме ачы сынаулары көтә икән алда. Кире акмый шул сулары гомер елгасында, елгасында. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара булып тоелалар. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара булып тоелалар. Исәнмесез? Ишәмисез? Безне кайчан чыгарасыз? Сезгә әйтмәделәрме? Нәрсә турында? Беләсезме, анализлар бик үк шәптән түгел. Без үзебезнең кулдан килгәннең барын да эшләдек. Шуңа хәзер бары тик яхшыга өметләник. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган ара булып тоелалар. Нигә икән мизгел сыман үтә безнең еллар, күзне ачып йомган